Гайса Капернаумга килгәч, аннан ярдәм сорап йөзбашы килде. Efendim, минем хезмәтчем өйдә параличтан бик нык газапланып ята. Мин барып, аны сауыктырырмын, диде Гайса. Efendim, сине үз йортымда кабул итәргә мин лаеклы түгелмен. Дип җавап бирде аңа йөзбашы. Тик сүз генә әйт, һәм минем хезмәтчем сауыгачак. Мин үземдә буйсынудагы кеше, һәм минем кул астымда гаскәриләр бар. Аларның берсенә кит дисәм китә, икенчесенә кил дисәм килә. Хезмәтчемә моны эшлә дисәм эшли. Моны ишетеп, Гайса хәйран калды һәм артыннан ярып баручыларга әйтте. Сезгә хак сүз әйтәм. Исраилдә мин мондый ышануны һич кемдә күрмәгән идем. Мин сезгә әйтәм, көнчыгыштан һәм көнбатыштан күпләр килерләр, һәм күк патшалыгында Ибраһим, Исхак һәм Якуб белән бергә мәҗлес өстәле артында утырырлар. Ә кемгә патшалык алдан билгеләнгән иде, алар тышкы караңгылыкка куылырлар. Анда елау һәм тешләр шыкырдату булыр. Йөзбашына Гайса: Өеңә кайт, һәм сиңа иманың буенча булсын, диде. Һәм аның хезмәтчесе шул сәгатьтә үк савыкты.